Bizning әби бабайлардан калган борынгы сөлгеләребез. Менә шуның белән отларны бизибез. Яганда бардыр. Мәсәлән, минем үземнең әбим 1902 елга. Ул вакытта инде бу мондый сөлгеләр, менә минем әбидән калган сөлге инде бу. Булар инде халыкта әле һаман да саклана. Сабан туена бирне әйтеп тә бирәләр. Ну, сирәкләнде инде, сирәкләнде. Әлегәрәк бик күп бирәләр шушындый матур сөлгеләрне. Бу инде безнең Сабан туйга бирнә җыю, яулык җыю элегелектән менә аталарыбыздан килгән гореф-гадәтләрнең берсе булып килгән инде. Кичкенә вакыттан ук баштарак абыйларга ярып чыгадыр инде үзебез элегелектән менә шулай җегетләр белән матур иттереп җыелып, Сабан туйга бирнә җыюларны оештырабыз. Менә хәзерге вакытта да бу бик актуаль булып бара. Авылыбызның егетләре һәрберсе менә үз теләге белән чыгып, шулай җыелып, шушы матур юланы уздыруда катнашалар. Үзе бер күңеллек, авыл белән ял итәсең, бәйрәм итәсең, үзе бер күңелгә рәхәтлелек дип әйтәсе килә инде. Елга бер килә торган гына бәйрәм инде, бик матур бәйрәм. Garifullinlar семьясының Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Гарифуллиннар семьясының Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Bizim Kazanardı tatарларына umumen Сабан туйга бәйле юлау комплексы шактый зур юлау этапларынан тора. Шуларның берсе гаҗәп үзенчәлеклесе һәм ул бары тик Казан татарларына нахыс, ул Сабан туйга бәйле бүләк җыю. Без аны төрле җирдә төрлечә атыйбыз. Әрәпә җыю дип әйтәләр, әрәпә дип кенә дә атыйлар, бирнә җыю диләр, сөлге җыю диләр, бүләк җыю диләр. Шуңар авылларына килсәк, Сабан районының, аларда бу юлау гадәте хәзердә сакланып калган җирләр әлбәттә бик күп, ләкин Шуңар авылында бирнә җыю ул яшьләрнең күп булуы белән бәйле. Бирнә җыю бездә бик матур оештырыла инде, Аллага шөкер. Аларны җыеп та йөрисек юк, менә яшьләр уже мин килгәнче уже килеп басканнар. Алар үзләренең группалары бар, үзләре җыелалар, аларны әйдәп йөрисе юк. Бирнә җыюда элегелектән катнашканнар рекрут яшенә кергән яшьләр, егетләр, ягъни ул армиягә барыр алдыннан менә әгәр дә хәзерге яшь белән исәпләсәк, каядыр 17, 16 тулып 17се киткән, 17се тулып 18се киткән ир егетләр катнашкан. Колхозлашу елларына кадәр анусара торган булганнар атлар белән Сабан туйда катнашучыларга бүләк булсын өчен һәркем үзенең өлешен чыгарган, үзеннән бүләк биргән. Укучылар айга токысын. Рәхмәт, әмин шулай булсын апа. Сурур апайның матур теләкләре өчен. Сурур апайның Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Сабан туйлар шушылай үткәреләдер, үзе бар. Бу вакытта күп мул тормышлар түгел, үзенә күрә бик тә ярыйдыр. Хәзер халык бик бай, бүләкләрдә бик зур бирәләр име. Алла хата шул әзәйберне күбәйтеп алып, матур буладыр Сабан туйлар. Без яшьякта да шушындый бик матур иде. Ну без яшьякта авылда тоже яшьләр бик күп буладыр. Шушылай тоже гармоннар белән җырлап, биеп, кызлардан кулъяулык алмыйчан капка төбеннән китмиләр иде. Гөлинәнең егетләргә Сабан туйга дип әзерләнгән бүләге. Һәрбер өйдә әгәр дә инде кияүгә чыкмаган кызлардан менә кулъяулык сорау бар инде. Ул кызлар инде
kuyovga chiqmagan qizlar o'zlari bilan Sabantoy oldidan әзерләнеп яулыклар чигеп торалар инде. Үзләренең сөйгән ярларына бирергә мөмкиннәрне, күрше егетләренә, монда дусларына бирергә мөмкиннәр инде. Инде егетләрнең үзләренә бирмәсәләр, баянистның баянчыга кулъяулыкны җыеп барабыз да инде. Ахырдан егетләр белән шул урамнарны әйләнеп урап бетергәч инде кулъяулыкларны шулай итеп бүлешәбез инде. Һәрбер егеткә. Ул кулъяулык Сабантуй бүләге түгел. Ул кулъяулык бирнә җыючылар өчен бирелә торган, ягъни Өрье Крут елгасына бәйле кулъяулык бу. Кызлар аларга үзләренең ихтирамын, хөрмәтен белдереп, чиккән кулъяулыкларын бирәләр. Фирүзәнең егетләргә Сабантуйга дип әзерләнгән бүләге. Ел сайын әзерләнеп, эштән кайтып, атнадай ахырында көтеп алабыз. Үзем дә менә башлаганнан биреләдер инде. Без мәктәптә өйрәндек, әни, апа өйрәтте. Әни дә үз яшь вакытта чиккән дәфтәрләрен күрсәткәне бар, үзенең чигү үрнәкләрен. Шуннан карап өйрәнеп, без дә шулай әзерлибез ел сайын. Әле яңа гына, мәсәлән, килен булып төшкән кызлардан инде чигелгән сүлге сорау бар, менә андый юладан бар. Безнең авылда лашкыр кызлар барсы да уңган, булганнар, иренмиләр, ялкаулар түгел. Ул йолаларны да менә истә тутабыз инде. Иң матур чиккән сүлгене биргәннәр батырга. Ул инде иң затлы исәпләнгән, аны инде сандыкта саклап тотканнар. Менә безнең улыбыз шушы Сабантуйда алган бүләге дип, үзенә күрә инде гаиләнең йортын, хуҗалыкны бизәр өчен шунда кулдан сугылган матур кызыл башлы сүлгеләр бирә торган булганнар киленнәр. Бу инде киленнең авыл халкын ризалатыр өчен бирә торган менә шундый бер бүләге. Бер яктан ул авыл халкын зурлау, булса икенче яктан килен инде үзенең булган нык нәселдән икәнлеген күрсәтү билгесе дә булган. Дәдә баранды күренүчәе, хатын кыш буе матур итеп бизәкләп килен сүлгесе чикте. Егетләр! Яшь киленнән сүлге! Яшь килен Айгөлдән Сабантуйга дип әзерләнгән сүлге! Бу сүлгене алдан чигә башладым. Сабантуйга әзерләнеп, аңарчы берничә ел кулъяулык чикте. Башта инде кичкенәдән сорый башладылар инде. Башта алданрак чигә башладык. Аннары инде 3 ел рәсем белән йөрдек. 3 ел рәсемгә дип багышлап чиктем. Элек-электән килгән горыф-гадәт булгач, күптәннән чигәбез. Үзебезнең авылда, улышыңарда авылга төпләнеп калырга җыенды. Bütün яшьләр Казанга китеп бара хәзергесе вакытта. Авылда яшьләр калмый. Менә без авылда калырга булдык. Алла бирсә, авылның киләчәген күрергә, Алла бирсә матур итеп бәбиләр апайтып, авылларны шаугыр килеп тутарга исәп. Biz bunga şunday g'ashiq, şunday яшьләр, моңны бик яратабыз, татар җырларын бигрәк тә инде. Шу татар җырларына яшьтән күнегеп үскәч, без аларны яттан беләбез. Бик тә Салават Фәтхидиевның җырларын яратабыз инде. Аның җырлары менә күңелгә бәреп керә торган, күңелдән чыга торган җырлар. Арада иптәшләребез баянда уйнагач, шуңа күрә бик яхшы, бик рәхәтләнеп җырлыйбыз.
җыеп бетергәннән соң, монда күп кеше инде йомырка бирә инде анда Сабантуйга бүләккә. Менә элек-электән килгән йола инде ул да. Без шул йомыркаларны алып инде, болынга, су буена төшеп инде, шунда күкәй тәбәсе кыздырга төшәбез инде һәрбер бөтен менә яулык җыйган егетләр. Ни өчен йомырка җыйлар дип әйтсәк, бердән без беләбез, Сабантуй ул Сабан алды йоласы булган. Ягъни Сабанга төшәр алдыннан. Йомырка инде без беләбез, ул беренче буразна йолаларында да кулланылган. Шуңарда әле бирнә җыйганнан соң бирнә тәбәсе пешерәләр. Бирнә тәбәсе ул менә шушы уртак ризык, бергәләп табын корып ашауның көче бик зур. Шуңа күрә карга боткасында да пешерәбез дә ботканы бергәләп ашыйбыз. Бу бер яктан шыңар якларында шушы бирнә тәбәсенә җыелса, бер өлеше көрәшчеләргә көч кертер өчен, хәл кертер өчен аналик Сабантуйларда элек ишәдә торганнар иде. Бернинди дә теге башлап бирүчесе юк инде. Беркем дә моның белән идарә итмәй. Без менә авыл егетләре үзебез шулай иттереп ел саен җыелып, шулай оешып, шушы матур йоланы бергә уздырып җибәрәбез. Үзебезгә менә күңелебездә бар дип әйтәс килә, үзебезгә ничектер рәхәтлек бирә шушы матур бәйрәм. Бик күңелле, карап, яшьләр күп, Аллага шөкер. Җилләргә тынычлык бирсен, кайгы-хәсрәт бирмәсен, бәла-казалар күрсәтмичә, сугышлар булмыйча, бәхетле булып яшәсен. Бар кешегә Ходаем рәхмәтле Ходаем. Җилләргә тынычлык бирсен. Корылыклар күрсәтмәсен, ачлык, ялаңгычлар күрсәтмичә, куанып шатланып киләсе елларга да бар балаларыбыз да, аныкларыбыз да, анышыкларыбыз да, киленнәребез дә, кияүләребез дә күргән асый бисен шу матур көннәрне Ходаем. Авылда торып калган авыл халкына бик зур рәхмәтләремне әйтәм. Авыл яши, авыл бетмәсен иде, авыл яшәсен иде. Без шул теләктә. Без әле ул вакытларда аңлап җиткермәгәнбез авылның бетәчәген. Хәзер менә без аны үзебез улыгайгач инде аңлыйбыз. Авылда яшьләр хәзер күбрәк калсын иде, күбрәк эшләр булсын иде яшьләргә.